Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба кайбер темалар турында. Көткән әйбер урынына икенче нәрсә. Әлфия Кагойгина 4-нче комплекста яшәүчеләр белән очрашты. Моның сәбәбе нидә? Тыелган ау. Татарстан районнарында нинди хайваннарга ау тыела? Су басу һәм күлләвекләр шәһәрдәшләр ишек аларында һәм йортларында су басу турында зарлана. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 51 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда коронавирусның тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 23 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 23516 очрагы теркәлде. Аларның 20938 терелгән, 35 узган тәүлектә. Тыелган ау 2021-2022 еллар сезонында тыяклы хайваннарны аулауга рөхсәтнамәләрне бүлү буенча җирәбә салу 18 августка планлаштырылган, һәм аучылык бөтен җирдә дә рөхсәт ителмәячәк. Бу 1 июльдә Яңа Шишмә районында дуңгызларда Африка чумасы вирусы ачыклану белән бәйле. Исегезгә төшерәбез, карантины берничә районда кертелгән. Шуңа күрә әлегә биләмәләрдә чикләүләр алынганчы хайваннарны аулау тыела. Айрым алганда, Гырчи районыннан тыш барлык аучылык билмәләрендә кабаннарны атарга ярамый, шулай ук Түбән Кама районында пышыйларны, Яңа Шишмә районында Сибир кыр кәҗәләрен аулау тыела. Су басу һәм күлләвекләр эссе көннәрдән соң яңгыр явышы авыллар өчен шатлык булырга тиеш иде. Әмма су фатирларга үтеп керә башлагач, подъездларны һәм юлларны баса башлагач, бу чины проблемага әверелде. Социаль челтәрләрдә шәһәрдәшләрнең ишек аларында һәм йортларында су басу турында шикаятьләр дә барлыкка килде. Бу видеоны Мәләкәс Оръягы микрорайонында яшәүчеләр төшергән, су хәтта подъездга үтеп кергән. Бу кадрлар 23:11 йортыннан бу очракта яңгыр турыдан-туры фатирга үткән. 2 года крышу крыли, чуть не докрыли, что ли. Әзәп бистәсендә яшәүче халыкка күптән көймәләр сатып алырга вакыт дип шаярта шәһәрдәшләр. Ишек алдындагы су кыры һава торышы вакытында да кибә алмый ди шәһәрдәшләр. Территориядә инде сазлык барлыкка килә. Вот канализацию, если видно сейчас, да, она у нас была немножко в плачевном состоянии, да, и туда вода уходила. Как-никак, но все равно уходила. Буквально день-два, и все высыхало. Сейчас они приехали и сделали на качество, как у нас в России это умеют. Поставили кольца, теперь вода никуда не уходит, и от дождя до дождя вода стоит там. Каждый божий год только один раз дождик, и уже сразу все, уже печаль. Төрле инстанцияларга мөрәҗәгатьләр нәтиҗә бирми, халыкның барлык үтенечләренә дә көлеп кенә җавап бирәләр. Обращались в Челный водоканал, обращались в наши жилищные, да, жилищные все, значит, инстанции, но с юмором относятся. У вас, говорит, озеро. Ничего сделать не можем. Я попросила сегодня, чтобы приехала машина и откачала воду. Будем ждать. Вот ну они как ответили? Приедем, не приедем? Ну они сказали, ваша заявка принята, ждите. А когда ждать и чего ждать? Начар иске тротуар буенча узу мөмкинлеге булмауга халык инде күз йома. Иң зур куркыныч шунда ки яңгырлы һава торышында күл ярларыннан чыга һәм газон белән подъезд территориясын су баса. Без идарәче компанияга сорау җибәрдек, хәзер җавап көтәбез. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Кирилл Хобзей, яңалыклар. Сидоровка бистәсендә дә су басуга бәйле шундый ук проблема. Безнең редакциягә әлеге бистәдә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте һәм ишек алдын төзекләндерүгә зарланды. Аларның сүзләренә караганда, йорт яны территориясында яңгыр сулары канализацияләре юк һәм явым төшемнәргә, агым төшәргә урын юк. Барысы да подъезд янында җыела, йөрергә мөмкин түгел. Урынга хәбәрчебез чыкты. Мы сейчас находимся на Сидоровке возле дома С-25. Местные жильцы жалуются на то, что после ливня весь двор уходит под воду. Венера Сергеевна, расскажите конкретно о проблеме. Когда идет дождь, мы тут тонем, все у нас бежит вот сюда, и мы тонем весь дом. Ишек алды төзекләндерелгәнче халык су басу турында яңалыкларда гына ишетеп белсә, хәзер алар үзләре су йөреп йөрергә мәҗбүр. Элек ятып торучы полицейский билгесе суны тотып торган, хәзер яңгыр канализацияләре булмаган кебек, бу билгедә юк. Шуңа күрә ишек алдында чын елгалар барлыкка килә. Тут море было,
Все оттуда сливается, все сюда ведь. Все. Вон и с той стороны, наверное, море там сейчас. Очень сильно льет, вот как будто река бурная течет. Такое ощущение, вот река льется. В окно смотришь, очень сильно. Если не чистят, в подвале будет вода. И всегда там комарье, и там что только не будет. Сейчас тараканье там. Вот так. Бирде яшәүчеләр безгә яңгыр канализациясенең кайда урнашуын күрсәтте. Проблемалы территориядә ул берничә дистә 100 метр ераклыкта урнашкан. Моннан тыш чаллылар яңгыр канализацияләре буенча су каядыр түгел, әтрак йортның подвалына агып төшүен раслый. Идарәче компаниядә аңлатуларынча бирдә проект буенча яңгыр канализациясе каралмаган, ә җыелган явым төшемнәр күләме нормага туры килә. Согласно отчету специалистов, которые выехали на места, была осмотрена придомовая территория. Тротуары не затоплены, проходу жителей данная ситуация не мешает, а появление луж в некоторых местах после обильного выпадения осадков вполне возможно и допустимо. Шуңа күрә халык өстәмә яңгыр канализацияләренә исәптә тота алмый. Лилия Гатина, Руслан Бикмухамметов, Файдар Мусин, яңалыклар. Көткән әйбер урынына икенче нәрсә. Эш визиты барышында Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина яңа шәһәрнең 4-нче комплексында яшәүчеләр белән очрашты. Алар инде балалар майданчыгының начар торышына берничә тапкыр зарланган иде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Мы очень расстроены, площадку никто не сдал на обслуживание никому. И вот такой вот бардак. 4-нче комплекс территориаль иҗтимагый үзәре рәисе Светлана Исаева ишек алды торышын әнә шулай тасвирлый. Чаллылар сүзләренә караганда территорияны реконструкцияләүгә планнар гаять зур иде. 2017 елда аларның ишек алды тәҗрибә режимында төзекләндерелә башлый һәм матур якка үзгәрә. Халык проект турында фикер алышуда да катнаша, үз тәкъдимнәрен кертә, әмма бераздан соң барысы да үзгәрә. Видеонаблюдение должно было быть. У нас здесь много что нам обещали, но вот почему-то не доделали. И щепа, вот, которую нам как бы мы обрадовались, то, что это новинка, такое будет покрытие на площадке. Щепа должна была быть обработана, и дождик с нее должен был стекать. Вот, а не так, как оно у нас просто преет сейчас. Это просто опилки. Моннан тыш бирдә эшләр тамамланмаганы, бүгенге көндә объект хезмәт күрсәтүче оешмалар балансында да тормый, ә бу майданчыкка хезмәт күрсәтүче юк дигән сүз. Это, конечно, для меня удивительный нонсенс. То есть вложены деньги, сделана работа, и вот последние штрихи, сейчас нет хозяина, я понимаю, да? Администрация города, у нас есть даже письменные ответы, где администрация говорила, что мы сейчас выбираем, кому мы ее передадим, готовится документация, чтобы ее вообще сдать и передать. Но вот мы ждем до сих пор, вот такие вот у нас только ответы мы получаем. Әлфия Кагогина бу проблеманы контрольга алды. Хәзер майданчыкның хуҗасын ачыкларга һәм әлбәттә аны тәртипкә китерергә кирәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллылар белән очрашудан соң Әлфия Кагогина 29-нчы Бирмандантлы сайлау округына юл тотты. Анда депутат Россия Федерациясе Дәүләт Думасына сайлауларда катнашу өчен кандидат буларак теркәлү өчен документлар тапшырды. Исегезгә төшерәбез, Әлфия Кагогина Дәүләт Думасы депутаты вазифасында 2016 елның сентябреннән бирле эшли. Ул халык тормышында актив катнаша, еш кына Чаллы һәм Татарстанның башка районнарында булып, гражданнарның проблемаларын хәл итәргә ярдәм итә. Быел Әлфия Кагогина киләсе сайлауларда яңа үз кандидатурасын тәкъдим итте. Сайлау исә бу елның 19 сентябрендә узачак. Искренне считаю, что если ты хочешь решать проблемы округа, проблемы людей, правильнее избираться от одномандатного округа. Лично я убеждена, что от развития моего округа, самого большого округа в Республике Татарстан, куда входят Набережные Челны, Актанышский, Агрызский, Менделеевский, Мензелинский и Тукаевские районы, зависит будущее Татарстана. Да не только будущее Татарстана, будущее промышленности всей России. Поэтому работала на развитие, работаю. И в случае регистрации, в случае поддержки меня моими земляками буду продолжать работать. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз, сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.
Глазная клиника Газизовых. Современная хирургия катаракты и глаукомы. Лечение близорукости у детей. Набережные Челны, дом 1408. Телефон 35 75 75. Поездки в Казанский аквапарк и обратно с ближайшей остановки. 5 девяток, единица.